Лилия Туктарова белән Фәнүзә Сиражиева икесе дә КФУ студенты. Киләчәктә журналист булырга хыяллана. Бүген алар сайлауларга барды. Лилия инде тәҗрибәле кеше, узган ел Татарстан президенты сайлауларында катнашкан. Ә Фәнүзә өчен бу чара яңалык. Авылдан бер атна алдан открепительный кәгазен алып, Казанда тавыш бирәм дип килүен килгән, әмма паспортын оныткан булып чыкты. Ул тавыш бирүдән мәхрүм калды. Фәнүзә башта борчылды, чөнки сайлау бүлгеләренә килеп, тавыш бирүчеләргә төрле бонуслар каралган иде. Урысча «Мин сайладым» дигән язулы беләзеккә ия булсаң, Казанда көн дәвамында җәмәгать транспортында йөрергә мөмкинлек тудырылды. Ошо сайлау минем бик кызык кына килеп чыкты. Мин паспортымны оныттым һәм мин сайлый алмадым кызганычка каршы. Ләкин миңа браслетикны бер апай тапшырды. Лилия? Bu benim ikinci saylavım. Allah'a şükür birincisinde de pasportunu unutmadım. Vardım. Şulay bana brasletik birgenleriye. Onun bilen avtobuslarda yürügen nasip buldu. Hem busunda da Allah birse kibitke bugün barıga kiregi aldım. Син bu bilezikni кайда кулланачаксың менә син әйтәсең ки битә дип атаган кайдар. Bu bilezik bilen benim kişiye transport kartочкасының акчасы биткән ие. Менә бүген кибетләргә барырга кирәк һәм рәхәтләнеп куллана алачакмын белән. Беләзек шулай ук Казан аренада узган концертка да, Динапаркка да керү билеты. 18 сентябрьдә сайлау участогына килүчеләргә кибет, ягулык салу станциялары, аквапарк, музейларда ташламалар вәгъдә ителде. Акциядә катнашучы оешма предприятиелар исемлеген выбирай.tatar.ru сайтында белергә мөмкин иде. Казанда бүген җәмәгать транспорты эш көнендәге режимдә эшләде. Ял көне булга карамастан автобуслар бер-бер артлы 5-6 минут белән йөрде. Автобус кондукторы гадәттә ял көне бу кадәр кеше күп булмый дип күзәтүләре белән уртаклашты. Басып торырга да урын юк. Якшәмбе мондый хәл сирәк була. Күрәсен, беләзеккә кызыгып йөриләр. Безгә алдан әйтелде, беләзекле кешеләр бушлай йөри. Әмма акча эшләү планы да куелды. Мәсәлән, без бүген 5500 сум эшләргә тиеш. Тулырмы, юкмы әйтә алмыйм диде. Троллейбус кондукторы Нәргизә Кәримова да көне буе халыкны бушка ташыйбыз диде. Для них такая честь сегодня ехать бесплатно с этими браслетами. Они прям как будто у них на руках золото. Они голосовали. Алтын беләзек такканнармыни, шатланып керәләр. Мин дә аларга шат. Без бүгенге план нигезендә 8000 сум акча эшләргә тиеш, әмма җыя алмаячакбыз. Пассажирларның күбесе беләзекле, аңа карап хезмәт хакыбызны кисмәсләр дип өметләнәбез дип сөйләде ул. Чаллыда да, Әлмәттә дә җәмәгать транспортында бушлай йөрү оештырылмаган иде. Бу Казанда гына булды. Лилия белән Фәнүзә бу мөмкинлекне кулларыннан ычкындырмады. Үзәк тирәсен булса да урап чыктылар. Юл уңайыннан бәхетле кибетенә дә сугылып киттеләр. Биредә азык-төлеккә 5% ташлама вәгъдә ителгән иде. Кызлар кечкенә әбинеке каймаклы тортын сатып алды. Кассада бернинди дә каршылык юк иде. Ташламалар турында барысы да хәбәрдар. Бу хакта кибеттә дә мәгълүм язылган иде. Шулай да сатучы кызларның беләзекләренә күз салмый калмады. Кызлар 219 сумлык татлы ризыкны 5% ташлама белән 208 сум 48 тиенгә алды. Әниләргә күчтәнәч булыр диделәр. Сайлау көнендә күңел ачу программасында тизеп була иде. Мәсәлән, түләүсез берничә музейга барырга мөмкин. Исемлек әллә ни искитәрлек түгел. Интернет сәхифәгә күз салсаң, тавыш биргән кешеләр өчен Бакый Урманчы 1000 еллык музейна ишекләре ачык иде. Моннан тыш Константин Васильевның картина галереясына барырга мөмкинлек булды. Күбесенең бушка Эрмитаж яки Милли музейга барырга теләге булса да, алар бу акциядә катнашмаган. Лилия белән Фәнүзә Константин Васильевның картина галереясын бутап башка галереяга барып керде. Шуның белән алар андагы хезмәткәрләр аптырашта калдырды. Ул бернинди дә ташлама турында ишетмәдем. Беренче катны карау түләүсез, икенче катка менә без дисәгез акча түләшсез. 30 сум диде ул. Шулай да җитәкчелеккә шалтыратып белешәм дип
Ул сайлауда катнашучыларны бушка кертергә ярый-ярамавын кат-кат сорады. Яшел ут бирелде. Кызлар теләр-теләмәс тагын бер галереяны бу акцияга кушты. Шулай да Лилия белән Фәнүзә бу рухи азыктан тулысынча канәгать булмады. Алар Эрмитаж белән Тукай музейларына ник бушка барып булмый икән дип аптырады. Мөмкинчелек булса, Эрмитажга барар идек. Шул Тукай музеена барырга уйлар идем. Бушка. Выбирай.татар.ру интернет сәхифәсендә беләзекле сайлаучыларны төрле кафе, рестораннарда да көтәләр иде. Кемдер 5%, кемдер 10% ташлама тәкъдим итә. Юмартлылары 15% да кызганмаган. Кызлар туган авылымга барып, мичтәге кыймак белән чәй эчеп җылынырга теләде. Әмма кафедагы сатучы аларның процентлар турындагы сүзенә каршы төшеп, берни белмим, әнә хаклар язылган, теләсәгез ресторанда җитәкчелек утыра, алардан белешегез дип әйтте. Студентлар ресторанга юлланды. Официант кыз Румия сайлау ташламалары белән кулланучы тагын бер гаилә булуын әйтте. Һәм кешеләрнең ни өчен сайлауга йөргәнен аңламыйм диде ул. Я знаю, что многих заставляют. Причем говорят, сфотографируйте сколько вы знаете, это делаете. Сфотографируйте ваши браслеты, которые вы хотите. То есть, по-моему, это уже не демократия, это уже не гласность, это уже не свобода. Биредә кыймак белән сыйлану 250 сумга төште. Тамак ялгагач Лия белән Фәнүзә Казан аренага юл тотты. Машина парковкасы тирәсендә гызыгы юк. Халык Казан аренага тимер ишекләр аша тикшерелеп кертелде. Кешеләрнең мыжлап торган урыны динозаврлар паркы. Биредә иртәннән кичкә кадәр 50 мең кеше булды диделәр. Аңлашыла да, түләүсез булганда халык форсатны кулыннан ычкындырмаска тырыша. Булай биргә керү бәясе 750 сум. Әмма халык шул кадәр күп иде, бәрелми сугылмый селфи да ясау авырга төште. Казан арена мәйданында төрле чатырлар куелган иде. Әдәбият дөньясында Вениамин Смехов белән очрашу оештырылган иде. Татар язучы белән шагыйрьләрен чакырып интегеп тормаганнар. Шушында ук татар китапларын сату оештырылган иде. Сатучылар әйтүенчә, иң күп сатып алынган китап Гүзәл Яхинаның Зөләйха күзләрен ача белән Нәбирә Гыймалтдинованың Яңа хисләр җыентыгы. Башка чатырларда «Что, где, когда» уенын уйнадылар. Башкасында ГТО нормаларын тапшырдылар. Шунда ук 200 сумлык кагаз акчада Казан сүрәте булырга тиеш дип тавыш бирүдә катнашырга кыстап йөрүчеләр дә күп иде. Мәйданда зур концерт башланганда яңгыр да сибәли башлады. Халыкның бер өлеше кул чатырлар астында Сергей Лазаревны көтеп калды. Бер өлеше салкынга чыдый алмыйча кайтып китте. Лилия белән Фәнүзә дә концерт урынына Тинчурин театрына барабыз дигән карарга килделәр. Безгә концерт күңелгә ятып бетмәде. Салкында бик туңдык. Шул, театрга барырга булдык, Тинчуринга. Связано